Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба койбер темалар турында. Хезмәт хакын күтәрү, кышкы чорда юлларны карап тоту, трамвай юлларын ремонтлау. Чаллыда шәһәр советының 37-нче утырышы узды. Көзгө каникуллары дәвам итә. Малайлар һәм кызларның ялы ничек оештырылган, алар нәрсә белән шөгыльләнәләр? Чаллыга нигез салынуга 400 ел һәм беренче КАМАЗ йөк автомобиле чыгарылуга 50 ел тулуны бәйрәм итү. Бюджет хезмәткәрләренең хезмәт хакын күтәрү, кышкы чорда юлларны карап тоту, трамвай юлларын ремонтлау. Бу һәм башка мәсьәләләр буенча бүген шәһәр советының 37-нче утырышы вакытында фикер алыштылар. Лилия Гатина дәвам итә. Шәһәр советы утырышы Россия президентының шәһәргә нигез салынуга 400 ел тулуына һәм беренче КАМАЗ йөк автомобиле чыгарылуга 50 ел тулуны бәйрәм итү турындагы указы хакында хәбәр итүдән башланды. Исегезгә төшерәбез, 2 датада 2026 елга туры килә. Президент Владимир Путин Россия хөкүмәтенә 3 ай эчендә оештыру комитетын оештырга һәм аның составын расларга кушты. Мы совместно с КАМАЗом, с руководством публичного акционерного общества будем работать над тем, чтобы эти два юбилея оставили определенный след в дальнейшем развитии городской инфраструктуры, в дальнейшем развитии КАМАЗа. Утырыш барышында депутатлар мәгълүмати методик үзәк хезмәткәрләренең окладын арттыру проектын расладылар. Башкарма комитетның турдан-туры Фәрит Салаховка буйсынучы эшләр белән идарә итүче яңа вазифа кертелде. Моннан тыш үзгәрешләр түрәләр исемлегендә дә бар. Һәм яңалыклар арасында булар гына түгел. Учесть в бюджете города дополнительные поступления, согласованные Раисом Республики Татарстан, в сумме 250 миллионов рублей. На ремонт и содержание дорог 170 миллионов рублей, на содержание парков и скверов 80 миллионов рублей. Әйтик, депутатлар өстәмә керемнәрдән шәһәрне кышкы вакытта тоту өчен 250 миллион сум расладылар. Ежегодно на вывоз снега и уборку снега, не считая средств управляющих компаний, сумма порядка 600-700 миллионов рублей уходит. Можете себе представить? Это один детский сад по сумме ежегодно. Поэтому огромные средства. А если посчитать средства управляющих компаний, которые в прошлом году, вы видели, что происходило. Утырыш барышында шулай гараж 500 янгыннан зыян күрүчеләр өчен салым ташламаларын гамәлдән чыгару турында карар кабул ителде. Исегезгә төшерәбез, зур янгыннан соң республика һәм шәһәр ярдәме белән зыян күрүчеләргә ташламалы кредитлар бирелде. Моннан тыш аларны вакытлыча башка сәүдә нокталарына урнаштыруда ярдәм иттеләр. Сегодня ситуация там нормализовалась. Есть предложение, уже часть арендаторов ушли в другие торговые точки. После пожара гараж 500 восстанавливается. Но, безусловно, эта мера была временная. И есть предложение эту льготу, этот норматив, касающийся льготирования по налогу, отменить. Җәмәгать транспорты темасында игътибарсыз калдырмадылар. Исегезгә төшерәбез, шәһәрдә пассажирлар йөртүнең 50% трамвайлар белән башкарыла. Чаллыда тимер юлларны ремонтлауга һәм хәрәкәт составын алыштыруга 10 миллиард сумнан артык акча кирәк дип хәбәр итте Илья Зуев. Для качественных пассажирских перевозок электрическим транспортом городу необходимо закупить 72 единицы новых трамвайных вагонов. На данной цели необходимы средства в размере 6 миллиардов рублей. Протяженность трамвайных путей составляет 115 километров. Их изношенность составляет 74%. Таким образом, 85 километров путей требуют проведения капитального ремонта. В связи с длительным сроком эксплуатации, более 45 лет. Шулай ук ел ахырына кадәр шәһәргә 44 зур автобус кайтыр дип планлаштырыла. Исегезгә төшерәбез, җәмәгать транспортының лизинг программасы буенча шәһәр бюджеты акчаларына сатып алалар. Для того, чтобы комфортно было организовано пассажирское движение автобусами, нам нужно минимум 250 автобусов. Вот 90 плюс 44 это будет 134. Вот 46 приобрели. Они сегодня работают на маршрутах 2, 3, 5, 10, 22, 26. Напряженные маршруты. И второй вопрос, который сегодня решаем параллельно с приобретением автобусов, это разработка новой маршрутной сети. Утырыш вакытында депутат Татьяна Гурьева шәхси пассажир ташучылар адресына канәгатьсезлек белдерде. Шәһәр халкы, бигрәк тә пенсия яшендәге кешеләр, тупас мөнәсәбәттән һәм транспорт картасы белән түләү мөмкин булмаудан зарлана. Бигрәк тә бу 27-нче маршрутка кагыла. Очень много жалоб от пенсионеров продолжается.
по хамскому отношению к пенсионерам проезжают мимо остановок, в микроавтобусах. По сути, не дают возможности пенсионерам оплачивать транспортными картами, портят транспортные карты. Горожане все тоже жалуются на то, что могут изменить маршрут, частные перевозчики, могут не остановиться, проехать мимо остановки. Хамского отношения в автобусах и невозможности оплаты социальными картами мы над этими обращениями работаем. Каждое обращение не остается неуслышанным. У нас в автобусах установлены видеокамеры с возможностью аудиозаписи, поэтому мы по каждому случаю такому разбираемся и дается оценка. Шәһәр мэрі Наил Мәгдиев кеше автобуслардағы тупаслыкны адреслы тикшерүне таләп итте. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Укучыларның көзгü каникуллары дәвам итә, әмма кайбер балалар мәгариф учреждениеләренә йөрүдән туктамый. Бу дәресләр аркасында түгел, алар мәктәп яны лагерьларына йөриләр. Малайлар һәм кызларның ялы ничек оештырылган, алар нәрсә белән шөгыльләнәләр? Безнең төшерү төркеме шулар хакында белде дә инде. Алдагы минутларда барысын да күрсәтербез һәм сөйләрбез. Все накоплено умещается в один чемодан. Аскаловлар гаиләсе тарихы шулай башлана. Проект шуңа да чемодандагы тарих исемен алган. Бөек Ватан сугышы башлангач, Ольга Аксалова Ленинградтан эвакуацияләнә. Вот эта сумка медсестры, такая заслуженная, которая когда-то была у Ольги. Она у нас была, кстати, медсестрой сначала в Тарловском госпитале, потом была отправлена на строительство Казанского обвода. Это оборонительная линия, которая должна была защитить Казань и Зеленодольск от нападения фашистов. Шулай ук чемоданда Ольга Аскалованың иренең әйберләре дә бар. Ул ватанны саклаганда һәлак була. Аларның тарихын лагерьда ял итүче укучыларга очраклы гына сөйләмиләр. Мәктәптә патриотик тәрбиягә айрым игътибар бирелә. У нас в старой части города есть мемориальный комплекс «Родина-Мать», который состоит из нескольких частей. То есть это у нас вечный огонь, стена скорби и также сам монумент «Родина-Мать». Патриотик тәрбия юнәлешләренең берсе, әмма мәктәп яны лагерендә программа төрле дип педагог оештыручы. У нас имеются как спортивные мероприятия, творческие, нравственные, музыкальные и как можно больше, чтобы дети сами проявляли свою активность. Хәзер мәктәп яны лагерында 50 малай һәм кыз ял итә мәгариф учреждениесенә. Алар иртәнге сәгать 8-гә киләләр, ә өйләренә аларны кичке 5-нче яртыда җибәрәләр. Балалар үзләренең туклану рационы турында сөйләделәр. Лагерда нәрсә белән шөгыльләнүләре турында да уртаклаштылар. Сегодня мы шли в 33-ю школу и в актовом зале были. Там выступление было. Сегодня мы ходили в другой кабинет и смотрели мультики. Я 4-й раз в лагере. Мне очень нравится то, что мы ходим на всякие мероприятия и делаем поделки. Мне больше всего нравится ходить на какие-нибудь танцы, потому что я сама занимаюсь танцами. Смена бу атнада тәмамланачак, икенче атнага исә укучыларның укулары башланачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шах һәм мат Россия хәрби тарихи җәмгыяте Этюд шахмат шашка клубына 7 уен өстәле бүләк итте. Кыш көне Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары партияләрне бинада үткәрә алачак, ә язын уен өстәлләрен җәмәгать киңлекләренә күчерәчәкләр. Чарада безнең төшерү төркеме дә булды. Евгений Гришин турнирның иң яшь катнашучысы, шахмат белән 1 елдан азрак вакыт элек шөгыльләнә башлаган. Малайга 5 яшь һәм остазы сүзләренчә, ул инде яшүсмерләр разрядының 2-нче дәрәҗәсендә уйный. Бүген көндәш өлкәнрәк һәм көчлерәк булуга карамастан, партия тигез дәрәҗәдә диярлек уйналды. Я еще на бумажке задачи. Какие? Там в 2 ход мат, сделать ничью. До его возраста люди так начинают еще двигать фигурки, узнают, начинают двигать. То есть он уже идет впереди них. Но единственное, опять повторяю, что тут самое главное не спешка. У нас группа пешка в нашей начале подготовки, поэтому мы идем потихонечку. Короче, он впереди, понимаете, он впереди, но опять-таки тут нельзя бежать совсем впереди. Нужно аккуратненько. Җиңү яисә җиңелү булса да, балаларга ата-аналарның ярдәме мөһим ди тренер. Бүген 7 яшь шахматчы көчлерәк булып чыкты. Аларның сүзләренә караганда, җиңү өчен күп шөгыльләнергә һәм һәр адымыңны уйларга кирәк. Я рада, что я победил. Шахматы я выбрал. Потому что мне нравится эта игра в плане стратегической составляющей, ее возможности, ее разнообразия.
Россия хәрби тарихи җәмгыятеннән Этюд шахмат шашка клубына 7 уен өстәле бүләк иттеләр. Хәзер алар бинада тора һәм теләгән һәркем килә һәм партия уйный ала. Вообще Российское военно-историческое общество – это в первую очередь про патриотизм, про стратегию, про воспитание граждан нашей страны. И было определено направление шахмат, потому что это тоже любовь. Любовь к стране, любовь к своей малой родине, любовь к тому, что ты делаешь. Шахматы развивают ум, интеллект, стратегию, спортивный дух. Россия хәрби тарихи җәмгыятенең бер юнәлеше бөтен Россия буенча шахмат клублары булдыру һәм Чаллы Татарстанда күчерелеп йөртелә торган уен өстәлләре булган мондый мәдәни интеллектуаль киңлекне ачкан беренче шәһәр булды. Уверена, что это станет местом притяжения для всех челнинцев, и все наши горожане, от ребятишек и до старшего поколения, смогут проявить свои способности в шахматах. В зимний период времени мы открываем его здесь, в стенах вашей шахматной школы, ну а с наступлением весны, когда станет тепло, эти шахматные столы, которые были сделаны по инициативе Российского военно-исторического общества России, будут размещены на улице. Шахмат өстәлләрен җиңү паркында урнаштырырга планлаштыралар, алары барлык теләүчеләр өчен дә ачык булачак. Лилия Гатина, Яна Вальдзю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сиң белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Группа компаний «Апельсин» 19 лет вместе с вами. И в честь этого объявляем розыгрыш подарков за тест-драйв в Cherry Апельсин. А при покупке Cherry 4 Pro 19% скидка от стоимости автомобиля. Cherry на Хасана Туфана 3.